Абдулла Алиш, Куян кызы. Бер соры куянның үзе төслек зур колаклы, бик иркә, бик кадерле бер кызы булган. Ул аны бик ярата икән. Көннәрдән бер көнне куян иркә кызына өр-яңа киез итекләр алып кайтып биргән. Мә, бәбкәм, аякларың туңмасын, сызламасын, дигән. Кызы бу бүләкне бик шатланып алган. Әнисенә рәхмәтләр укыган. Хәзер инде ул яңа киез итекләрне киеп, рәхәтләнеп йөри икән. Ләкин куян кызы җылы итекләргә өйрәнмәгән булган. Ул алардан бик тиз туйган, салып ташлаган. Әнием тапмасын дип, аларны яшереп куйган. Әнисе аларны эзләп табып, баласына кигезә, ә ул салып ташлый икән. Әнисе кигезә, ул салган. Әнисе тагын кигезгән, ә ул тагын салып ташлаган. Кар өстеннән дә, боз өстеннән дә ялан аяк йөгерә икән. Бер көн буе шулай йөгергән, икенче көнне дә шулай ялан аяк йөргән, өченче көнне инде аксый әнисе янына килгән. Әни, минем аякларым авырта, дигән. Әнисе аның аякларын караган да аптырап калган. Кызым, якты йолдызым, синең аягың шишкән иш, дигән. Инде нишләргә, дип уйга баткан куян. Бу баланы кая алып барырга, ничек дәваларга, дип кайгырган. Шул вакыт нәрсәдер кычкырган. Куян агач башына күтәрелеп караган икән, тиенне күргән. Ул куянга булай дигән. Кайгырма, туганкай, йомшак куянкай, кызыңның аягын бик тиз төзәтеп була. Моның өчен доктор Айболитка барырга, аңардан киңәш сорарга кирәк, дигән. Куянга чын-чынлап булышырга тотынган. Доктор Айболитның өенә үзе илтергә булган. Куян кызын күтәргән дә Айболит докторга киткән. Тиен агачтан агачка сикереп, аңа юл өйрәткән. Барып җитсәләр, доктор Айболитның эше бик күп икән. Аңа урманның төрле йырткычлары дәваланырга килгәннәр икән. Балаларды ширатсыз карыйм мин, дигән доктор Айболит. Куян кызын доктор бүлмәсенә алып кергәннәр. Нәрсә белән авыруын сөйләп биргәннәр. Доктор Айболит куян кызының аягына дарулар сөрткән һәм шул вакытта куян кызына әйткән. Аягың төзәлгәч, киез итекләрне инде салкын көннәрдә бердә салма, тагын начар хәлгә калма, дигән. Доктор Айболитка алар бик зур рәхмәтләр әйткәннәр, саубуллашып өйләренә кайтып киткәннәр. 3 көн дигәндә куян баласының аягы төзәлгән. Ул инде хәзер киез итеген бердә салмый, киеп йөри икән.